Балалар бик позитив, күтәренке күңелле, эссе булуга карамастан дәресләргә теләп йөрделәр дип уйлыйм. Мондай чараларны алга таба да оештыру урынлы булыр, чөнки ул бердән телне камилләштерү булса, икенче яктан татар халкының рухи мәдәнияты белән таныштыру, рухи тәрбиясе белән таныштыру һәм булган белемнәрне тагын да тирәнәйтү, ныгыту өчен һичшиксез кирәкле чарадыр дип уйлыйм.